интернет башкалабыз Казанда Татар мәйданы миллионалитик тапшыруыбызны дәвам итәбез дуслар. Без турыдан тур эфирдә. Сорауларыгыз булса рәхим итегез. Безнең WhatsApp номеры 891-78-555-915 язып җибәрегез һәм мин сорауларыгызны бүгенге безнең мөхтәрәм кунагыбызга Шәһри Казан газетасының баш мөхәррире Радик Сабировка ирештермен. Радик әфәнде, дәвам итәбез. Бүген башланып китте халык санын исәпкә алу чарасы бер ай дәвамында. Бик җитди, бик әһәмиятле безнең милләтебез өчен. Менә бер мәгълүм безнең шәхесебезнең сүзләре бик колакка кереп йөрәккә ничектер чәнчеп алды. Ул да булса татар дип язылыгыз инде дип ялыныр хәлгә калгач безнең хәлләр бик шәптән түгел инде дигән иде. Бу фикер уңайнан сезнең ничегрәк фикерегез? Ялынырга кирәкми, фаил горурланырга кирәк. Иң беренче чиратта горурлык хисе ташып торырга тиеш безнең. Мин татар дигән гыйбарәдән нәкъ җаннарны эштергә тиеш ул әлеге сүз һәм шуның белән горурлык хисе туарга тиеш. Үзебездә, якыннарыбызда, туганнарыбызда һәм без барыбызда моны эшләргә тиеш, бу сүзне кабатларга тиеш, әйтергә тиеш без. Башка халыклар ишетсен эчендә, башка халыклар ишетсен эчендә. Шуңа күрә бернинди ялынмагыз, татар булып язылалар дип WhatsApp-ка җибәрегез. Бүген язылу башланды. Җәмәгать, әйдәгез татарин, татарка дип языгыз үзегезне, шундый җөмләләр булырга тиеш. Ни өчен татарка дип әйтәм? Чөнки әгәр дә бланкларда татар дигән язасың икән, яки телеңне сораганда да, язу телеңне сораганда татарча дип язасың икән, әлеге сүзләрне робот инде әлбәттә укымаячак. Шуңа күрә татарин, татарка дигән, татарский дигән сүзләрне кулланыгыз. Электрон тавыш биргәндә дә әлеге халык санын алуның тагын бер яңалыгы бар. Быел бит инде безнең электрон рәвештә дә җан исәптә катнашырга була халык санын алу процессында. Анда шактый гына пунктлар бар. Әле бүген ачып карадым, әле менә өлгермәдем. Бер 20-25 минутны ала торган процедура. Шуңа күрә анда да катнашырга була. Бигрәк тә без әлеге процедураны электрон рәвештә тавыш бирүне сорыйбыз инде чит төбәкләрдә, Татарстаннан читтәге булган милләттәшләребездән. Чөнки белеп торабыз, төрле хәлләр булып тора, башка милләт вәкилләрендә язып куялар, халык санын алучылар. Андый хәлләр булмасын өчен без үзебез электрон рәвештә процедурада катнашырга тәкъдим итәбез. Анда инде сине беркем дә алмаштыра алмый, язганыңны ташка теркәлеп куйган кебек, шушы процедураларны үтәргә була. Һәм шул ук инструкцияларны бүгенге көндә без җибәрәбез төрле аккаунтларга, каналларда, башкалар да ишетсен. Без белмичә дә калучылар бар бит әле теге син татармы, русмы, андый битараф булган кешеләр дә бик күп. Аларында тартырга кирәк әлеге процедурада. Шуңа күрә барыбыз да актив катнашыйк һәм иң беренче чиратта менә бу минем актив катнашыйк дигән сүзем ул ялыну буларак яңгырамый. Бу очракта минем ул чакыру һәм горурлану хисе тудыра торган бер шундый әйбәт кенә шәп әйбер. Әйбәт кенә, шәп кенә, бик актуаль фикер. Менә яңа гына кайткач, Кырым татарлары безнең кардәшләребез дә менә бу горурлык хисе безнекенә караганда да чагыштырганда ничегрәк? Аларда бу көчлерәк, куәтлерәктер дип уйлыйм. Аларда көчле, чөнки алар аз. Алар бердәмлек әйбәт һәм алар бүгенге көндә менә максатчан рәвештә демография дигән әйбергә тукталалар, өстенлек бирәләр. Гаиләләрдә 3-4 бала, анда инде бик теге табигый күренеш күбрәк тә бар. Телдә генә түгел, практикада да. Телдә генә түгел. Шуңа күрә алардан да үрнәк алырга бар әле. Менә демография дигән хәлдән Радик әфәнде сорыйсы килә. Дөрестән дә менә ни өчен безнең татар халкы өчен исәп шул кадәр мөһим? Ни өчен без менә 7-8 миллион дип әйтәбез әйме? Шуннан артмыйбыз да, кимемебез дә шикеллерәк, ләкин әле кимү куркынычына һаман да хәвефләнеп торабыз әйме. Башка милләтләр арта бара. Ни өчен без артмыйбыз? Әллә без башка безнең хисапка арталар микән башкалар? Ниндирәк фикерләрегез сезнең? Ансы да бар инде, сер түгел. Безнең бигрәк тә күрше республика белән безнең шул яктан билгеле бер дәрәҗәдә каршылык бар. Алар татарын да башкорт дип язалар, башка милләтләрендә шулай ук шундый чакыру бар. Ләкин табигый югалту да бар фаил. Ансын да танырга кирәк. Менә шушы көннәрдә генә статистиканы карап утырдым. Узган халык санын алу 2010 елдан соң без
de республикада яшәүчеләрендә теге татарлар дигән аерым милләт аерып әйтмим, яшәүчеләр саны бик нык кимегән. Гомумән әйе. Гомумән районнарда, анда мәсәлән кечкенә генә районнарда иң күп югалыш мәсәлән безнең Чүпрәле районында. Бу әлбәттә инде теге табигый сәбәпләрдә булганда үлемдер инде беренче чиратта һәм әлбәттә инде шәһәргә китүдә бардыр ансы. Яшьләрнең калмавы инде. Яшьләрнең калмавы, бик кечкенә генә районнар калып бара, мәсәлән Кайбыш, безнең Әтнә, анда 12 мең генә халык яши. Шушы 10 ел эчендә югалтулары 2 меңнән артып киткән. 2 меңнән артып китү бу бит инде шактый зур сан. Ягъни алар урынына кеше килмәгән, алар урынына яңа балалар тумаган дигән сүз. Вот. Әлбәттә инде бар безнең мәсәлән Питрәч, Биектау кебек Казан янәшәсендәге районнарда артымнар бар. Менә шул коттеджлар хисабынадыр инде ул. Ләкин югалтулар бик куркыныч. Мин хафаланып карап тордым. Татар халкы белән дә шул исәптән югалтулар бар. Менә Кырым татарлары дигәндән алар быел бик борчылалар, чөнки кызганычка каршы бездә дә булган хәл. Пандемиягә бәйле рәвештә алар шактый гына милләттәшләрен югалтканнар. Безнең дә менә бу табигый, бу коронавируска бәйле шактый кырылды бит, кырыла, һаман да кырыла, куркыныч вазгыять. Менә шуның белән дә югала халык. Бу да куркыныч әйбер. Шуңа күрә безгә ничек тә булса һич югы менә шу безнең Россиядәге икенче халык икәнебезне тагын бер тапкыр асарга кирәк. Бу безгә бик күп мөмкинлекләр бирә. Бу дөрестән дә инде менә 90 әле яңа гына миндә мәгълүматлар ишеткән идем, 90нчы елларда халык ничек кырылган булса, хәтта шул чорга караганда да күбрәк югалтулар дип әйтәм. Бу инде дөрестән дә коточкыч әлегрәк әле өлкәнрәк яшьтәге кешеләр вафат булса, хәзер инде яшьләр дә бик күп китәләр, шуннан да бик күп китәләр. Нәкъ менә гаилә корып, менә шул демографияны артыру юнәлешендә эшләргә тиеш булган кешеләрнең кызганычка каршы. Шуңа күрә милләттәшләребезгә инде горурлану гына түгел, сәламәтлекләрен ныгыту, аларның бу җәһәттән чын мәгънәсендә гомерләрен озынайту юнәлешендә дә агарту эшләре, мәгълүмат белән тәэмин итү әйме. Минем теләгем инде менә шушы әйбәт милләт кенә түгел, яхшы милләт кенә түгел, сәламәт милләттә булсын иде, сәламәтлек. Рухи һәм физик яктан әйме. Һәм әлбәттә. Сезнең газетада бу юнәлештә нинди эшләр алып барыла? Бу юнәлештә без инде шактый гына эшләр башкарабыз. Инде соңгы 2 ел эчендә без шактый гына мәсәлән төбәкләрдә дә булдык, Башкортстанда да булдык, Удмуртиядә да булдык, Самарда да булдык, Ульян өлкәсендә дә булдык. Бик күп милләттәшләребез белән очраштык. Без дөресен әйткәндә Шәһри Казан без бергә дигән газета чыгара. Без бергә ул айына бер тапкыр безнең Россиядәге 20 газета эчендә кушымта буларак 8 битлек 15 регионда төбәктә безнең әлеге газетабыз чыга. Айына бер тапкыр бик көтеп алалар аны. Һәм шуңа бәйле рәвештә инде безгә анда материаллар җыярга кирәк бит әлеге дә журналистны аягы тупландыра. Шуңа күрә анда бик күп чыгарга туры килә. Бик кызыклы гына яшәп яталар безнең читтәге милләттәшләребез. Мин читтәге дигән сүзне бик үзем кабул итеп бетермим. Читтәге татарлар дип әйтәләр дә, без үзеннән-үзе андагы татарларыбызны, андагы милләттәшләребезне читкә өтерәбез кебек ничектер сүзләргә дә филолог буларак бәйләнәм инде мин. Шуңа күрә алар да үз татарларыбыз, бер үк илдә яшибез. Бик матур шундый татарлар бар. Гаиләләр белән, төрле һөнәр ияләре. Бездә бөтенләй Татарстанда шөгыльләнми торган һөнәр ияләре бар анда. Бик кызык. Менә күптән түгел генә Башкортстанда булып кайттык һәм Удмуртиядә булып кайттык. Удмуртиядә мәсәлән безнең Яңарыш дигән газета чыга, татар телендә, саф татар телендә. Әйбәт кенә тиражлары, бик әйбәт безнең Татарстандагы газеталарның тиражы дәрәҗәсендә диярлек. Анда бакчалар бар татар телендә, мәктәпләр, сыйныфлар бар, әле һаман саклана, эшлиләр. Үзәкләр бик актив эшлиләр. Хәтта газетаны таратуның альтернатив юлларын алар почтаны гаепләп, почтаны юлап утырмыйлар, мискенләнеп, тарату юлларын тапканнар. Төрле Удмуртиядәге, Удмуртия Республикасындагы менә бөтен татар авылларына юл тапканнар һәм газеталарын шунда тараталар. Бик нитеп әйттем шундый, горурланып алар белән һәм шаккатып. Менә шул Самарда, менә ләкин бөтен җирдә бер дәрәҗәдә түгел. Милләттәшләребезнең хәле менә Самарда бар безнең Бердәмлек дигән өлкә газетасы. Кызганычка каршы менә алар өлкә аларны финанс яктан инде булышмый. Һәм шуңа күрә аларның хәтта ябылу куркынычы да бар.
Әлбәттә инде баш мөхәррирләре теше тырнагы белән ябышкан. Мин исән булганда ул газетаны яптырмаячакмын дип, ул безнең республикага да ярдәм сорап мөрәҗәгать итте инде, ярдәм итәрбез дип ышандырдык. Ярдәм итәрбез, Алла боерса. Шуңа күрә һәм кечкенә генә хәтта районнарда да безнең татар газетлары чыга, мәсәлән, шул Камышлы районында, ул бит район дәрәҗәсендәге, яки Мари илендәге Бәрәңге районында безнең тормыш дигән газета чыгып килә. Һәм әле менә тагын бер яңалык, 3нче көн генә Мари иленнән тагын бер шатлыклы хәбәр килде. Шул безнең тормышның баш мөхәррире Фәнил әфәнде, ул газета чыгара башлаган бөтен республика күләмендә. Менә тиздән, Алла бирса, анырга инде шулай язылу башланачак. Киләсе әлегә ул тарату, реклама эшләре белән мәшгуль. Бик шундый матур газета безгә килеп, безнең редакциягә килеп тәҗрибә өйрәнде. Верстка буенча, бизәлеш буенча, тарату буенча аларга да уңышлар теләп калабыз. Аннан соң безнең бит инде Башкортстанда Диләфрүз дигән газета чыгып килә, гүзәл ханымнар өчен, хатын-кызлар өчен. Менә анда да без бергә дигән газета чыга. Тиражы 15,000. Бу бит шаккаткач, бу бит бик күп. Димәк, укыйлар, татарлар бар дигән Сорау бар дигән Сорау сүз, бар, кызыксыну бар, ихтыяҗ ихтыяҗ бар. Һәм шул ук безнең Манзара дигән, Манзара Башкортстан дигән газета да саф татар телендә бик матур эшләп килә. Анысың да 12,000 тираж. Бу бик зур саннар. Ягъни без бетәбез дип мескенләнеп утырырга кирәкми. Чыннан да без яшибез, без бар, Иншалла. Аллага шөкер. Иншалла, менә шулай гәзитләр чыгу инде минем өчен дә яңалык булды һәм сөендем. Дөрестән дә менә шундый гаяр егетләребез булганда, яшьләр булганда һәм телебез, динебез шушы гомумән милләтебез өчен көрәшүче егетләр булганда, әлбәттә бетмибез. Менә сез чыгарган шушы "Без бергә" дигән газета, ул менә сез әйткәнчә шушы безнең Гаспринский тәрҗемә газеталарының бер дәвамы дияргә мөмкин. Дөрестән дә сез алып баргансыздыр инде аны Кырымга да, анда да ниндирәк мөнәсәбәт, менә дуслаштыру, менә үзара аларның материалларын сезнекене алардыкында ничектер менә шундый элемтәләр булдыру каралдымы? Менә шушы меморандумда, ягъни килешүдә нәкъ менә әлеге пунктлар каралган иде инде. Алар безнең алдынгы мәгълүмат информациялары белән, шул Татар-информ таендулар белән инде хезмәттәшлек алып баралар һәм инде көчәйтергә кирәк. Менә Кырымнан хәбәрләр килеп тора. Мәсәлән, безнең анда тиздән, Алла бирса, Татарстан ягы төзи Фороста балалар комплексы, яшьләр һәм балалар өчен сәламәтләндерү комплексы, лагерь дип әйтеп булмый, чыннан да комплекс бик. Менә анда да безнең хәзер инде хәбәрчеләребез кирәк булачак. Шундый зур комплекс файли менә шаккаттык безнең республикада шундый зур эш алып бара икән. Үзебезнең кунакханәләребез дә бар бит инде. Һәм менә әлеге Татарстан балалары һәм яшьләре Кырымда тагын да күбрәк ял итү өчен мөмкинлек туачак. Алла бирса, табигате бик искиткеч. Без әле шулай булып кайттык, радиода да, Миллият дигән радиода бик шундый көчле генә. Ансы кайда? Көчле. Ансы Симферопольдә, менә инде башкаласында алар басымны нәкъ менә радио телевидениегә ясыйлар кебек дигән тәэсир калды миндә. Кырым 24 дигән каналлары тәүлек дәвамында эшләп тора. Рус телендә дә, Кырым татарлары телендә дә. Ләкин аларда да бераз гына проблема бар. Менә бездә дә бит инде Булгалый, болгар дип язылыгыз, әнә мөселман дип язылыгыз. Анда да бераз гына каршылык бар икән. Бер төркем килеп чыккан, шундый без кырымлылар дип, кырымчане диләр алар үзләрен. Кырым татарлар дигән сүздән баш тарталар. Ләкин алар үзләре рус та түгел, башка милләт кешеләр түгел, электән киткән шунда яшәгән кешеләр. Без кырымчане гына диләр алар. Телләре шул кырым татар телендә үзе, сәер. Андыйлар да бар, аларның үз матбугатлары да бар инде. Аларда билгеле бер дәрәҗәдә менә агарту эшләре алып бардык, алар белән дә эшләдек. Дөресен әйтергә кирәк. Нәтиҗәсе булырмы, юкмы белмибез инде. Бар танылган шәхесләре, мәсәлән, Алибер әфәнде дигән Усманов, ул бездә Казанда укыган, журналистикада бүгенге көндә саф татар телендә шундый шәп сөйләшә. Диләвер Усманов саф татар телендә сөйләшә, безнең белән шулай ук очрашты, Казанда укыган. Бүгенге көндә шулай ук зур эшләр алып бара инде шул Кырым татар телен
medeniyetin üstürü boyunca. Bizge degan vaqt tamamlandı. Radik efendi. Endi boshlanib ketdi. Siz bizning birinchi topshiruvimizning muhtaram qonog'i mana shu start berdik aynan xalq sonini hisobga oluvda. Nindi tilaklar bilan sabulashamiz radio tomoshalarımızga, o'zimizning gazeta o'quvchilarimizga, barliq millatdoshlari bizga yetar so'zingizga rahmat aytamiz. Men tam bir tapkır aytam, biz Tatarlığımızdan uyalmayıp cemaat, hürmetli millettaşlar, uyalarga kirekmeyi. Bağlarımız saf Tatarça silersin idi. Bana bütün mümkünlikler var. Mağarifke gine, hükümetke gine sıltap kaldırıga kirekmeyi. Onların gayiplerge kirekmeyi. Barsı da üzümüzden tura. Üzümüz Tatar bulsak, üzümüz Tatarça silersek, hem inandırsak, tuğanlarımızla şakırsak, dostlarımızla şakırsak şoluk adımga. Biz isen sağ buluruz Allah verse. Biz yaşarız, biz yaşayacağız.